быел безгә иң зур берләшү һәм дөнья күләмендә бердәмлекне күрсәтү өчен иң мөһим сайлауларның берсе. Без һәрвакытта да әйтәбез, Дәүләт Думасы булса яки Россия президент сайлаганда, Россия өчен бу мөһим, халык өчен бу мөһим дип. Ләкин менә соңгы 2 елда махсус операция бара. Без үзебезнең җирләребезне кайтарабыз. Безнең егетләребез арысланнар кебек көрәшеп, кайберләре сугышта һәлак була, үзләренең тормышларында кызганмыйча шушы илнең, гаиләнең бәйсезлеге өчен шулай көрәшәләр. Шуңа күрә без беләбез, бүген без бердәм булырга тиеш. Бер зур йодрык булсак, без әйтәләбез, әгәр дә 147 миллион халык, 190 милләт бергә берләшеп, үзебезнең националь лидер янында бердәмлекне күрсәтәбез икән, аны барсы да карап торалар. Бу безнең дус илләр өчен бердәмлек белән һәм Россиянең лидеры аның халкы бердәмлеген күрсәтеп алга барырга эшләргә мөмкинлекләр бирәләр. Кемнәр инде дошманнар, алар карап торырга тиешләр. Россия монда 1-2 генә түгел, 147 миллион бөтен территориялар белән. Без аны үз күзләр белән күрдек, чөнки без Калининградтан Камчаткага хәлле барып җиттек. Халкыбыз белән очраштык. Менә әйтәсем килә, иң зур зал безнең булды Пензада, 1400 халык җыелды. Екатеринбургта 1200, Ульяндә 1200, Кемерово 900, Волгоградта 800 халык җыелып, бергәләшеп, сөйләшеп, бөтен булган сорауларга биреп, һәм инде үзебезнең лидерыбызны, үзебезнең кешебезне күрсәтеп, Катюша җырларын җырлап, бердәмлекне башына әйттек. Тагын мөһиме, татар халкы, татар активистлары алар һәрвакытта да үзләре өчен генә түгел, дәүләт өчен һәм бүтән милләтләр өчен дә үз фикерләрен әйтә белделәр һәм үз якларында аларны җыя белделәр. Шуңа күрә безнең очрашуларда күп кенә милләтләр һәм диаспоралар килеп, үз фикерләре белән килеп, безнең фикер белән берләшеп, Россия өчен барабыз дип кайтып киттеләр.